Шираттагы кытлау сәламебез Иске Мастяк авылында туып үскән. Бүген җимештәй пешеп өлгергән иң матур 45 яшьлек юбилеен каршы алучы милләттәшебез Зиганшина Нурия Рәхимҗан кызы хөрмәтенә аша. Матур юбилее белән ихластан аны тормыш иптәше Ринат һәм кызы Юлия кытлыйлар. Безнең кадерле кешебез гаиләдә 5 кыз арасында иң кечкенәсе булып дөньяга туа. Иң төпчеге булгангамы, ул араларыннан иң матуры, иң акыллысы, иң алтыны безнең. Тормыш иптәшем, Нурюгым, мине аңлап, һәр чак яклап яшәүче җан юлдашым. Тормыш дигәннәре безне бик күп төрле төсләрен күрсәтте. Әшесе дә, төшесе дә күп булды аның. Ләкин барыбер ул минем янәшәмдә булып, гомердә дә зарланмыйча яшәде. Рәхмәт сиңа, кадерлем. Бу дөньяга туганың, минем язмышымда бар булуың өчен, мине бәхетле иткәнең өчен. Сине күрсәм балкып кояш чыккан, гөлләр чәчәк аткан шикелле. Саф сөюең белән җылыттың да, үзгәрттең син минем күңелне. Рәхмәт әйтәм барлык туганга, син минеке генә булганга. Рәхмәт әйтәм газиз әнкәңә, сине миңа бүләк иткәнгә. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, тыңлыйсың да, аңлыйсың да үзең. Янәшәмдә сине тою җитә. Аңлар өчен олы бәхетне, минем күңел канат кагып яши, синең белән мин бик бәхетле. Кызыгыз Юлия дөньядагы 2 кояшны белә. Берсе аның күктә җирне җылыта, ә икенчесе туган өендә яши. Ул сез. Әнкәем, син беркем белән дә тиңли алмаслык газиз, бердән-бер кадерле зат минем өчен ди ул. Язлар кебек нәфис, җылы да син. Минем өчен айдай яктысың. Кая барсам, якты маяк булып гомер юлларымда балкыйсың. Газиз әнкәй, нинди рәхмәт укыйм, нинди җылы сүзләр сайлыйм мин. Синең изге мәхәббәтең белән яшимин мин сынмый, сыгылмый. Әткәем белән яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, миңа сиздермәскә тырыштыгыз. Нәрсә генә эшләсәк тә, сиңа булган рәхмәтләрне һич кенә дә әйтеп бетерә алмаячакмын. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда бары нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Хөрмәтле Нурия Рәхимҗановна, якыннарыгыз сезне яратып, сезгә сокланып, сездән яшәү көче алып яшиләр. Һәм күренеп тора, алар сезнең мәхәббәтегезнең кадерен бик яхшы беләләр. Һәм шуны раслап, чираттагы җыр сезгә алардан бүләк булып бара.